Енді концерттарыбыз давам ете. Хәзер иң яраткан җырчыларыбызның берсе чыгачак бирегә. Жыр калдырык җирдә, нур калдырык. Жырда калсын безнең гомерләр, безнең дөрләү, безнең януларны киләчәккә җырлар илтерләр. Каршылыгыз дуслар, Татарстанның атказанган артисты Гүзәл Уразова! Яшәтәме балаларда икәнме? Бәхет шатлыгыбыз булып, балам тизрәк үсеп җит. Җан җылымны тоеп яшим, сизәм йөрәк тибешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Җан җылымны тоеп яшим, сизәм йөрәк тибешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Куаныч һәм шатлыгыбыз барыбыз өчен дә син. Үзең шаян, үзең үткер зирәк булып үсәсең. Җан җылымны тоеп яшим, сизәм йөрәк тибешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Җан җылымны тоеп яшим, сизәм йөрәк тибешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Балам диеп әби бабай куана. Менә шулай кадерле ул баладан туган бала. Җан җылымны тоеп яшим, сизәм йөрәк тибешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Җан җылымны тоеп яшим, сизәм йөрәк тибешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Бәхет тәүфыйк җитәкләшеп янымда гына йөрсен. Сау сәламәт булып син, Ходаем гомер бирсен. Җан җылымны тоеп яшим, сизәм йөрәк тибешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Җан җылымны тоеп яшим, сизәм йөрәк тибешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Җан җылымны тоеп яшим, сизәм йөрәк тибешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Хәерле кич, Казан! Хәерле кич, хөрмәтле тамашачыларыбыз! Бик зур рәхмәт сезгә. Чыннан да бүген мин монда килүемнең сәбәбе шушы бик матур җырыбыз менә хәзер башкарып киткән. Минем беләсезме, Тәслимә апага мең рәхмәтләремне белдерәсем килә. Беренчедән аның туган көне белән котлап, шушы җырыма мең рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки шушы җырның гомере бик узын булды, дуслар. Без бу җырны иҗат итә башлаганда, инде бер 6 ел элек, бу җыр турында шушындый популярлык яулап алыр дип бер дә уйламаган идек. Шулай да Тәслимә апа тәкъдим иткән
җиткәч, сүзләренә карап гаҗәпләндем. Шуннан да йөрәктән чыккан, безнең иң кадерле балаларыбызга багышланган, минем шушы дөньяда күргән сүзләрнең иң матуры шушы булып чыкты. Шуңа мин аны бик үземнең күңелдән шушылай башкарган идем. Һәм инде күпме балаларның күңелен яулады ул, дуслар, беләсезме? Рәсәй буенча йөрибез. Күпме балаларның йөзендә мин бәхет күрдем шушы җыр аша. Күпме балалар шушы сәхнәгә менделәр. Мин аларны сезгә әйтеп тә бетерә алмыйм, һәм санап та бетерә алмыйм. Һәм санамыйм да, чөнки балалар бу җырны бик яраталар. Һәм инде аларның әти-әниләре дә әлбәттә бу бала җырны бик яраталар. Шуңа күрә Тәслимә апа, Низамига мең рәхмәтләремне белдереп сездән бик күп алкышлар сорар идем. Рәхмәт, Тәслимә апа.